Бәйрәмгә кунак итеп чакырылган өлкәннәргә сәнгать мәктәбе укучылары җыр биюләрен һәм шигырьләрен бүләк итте. Халык уен кораллары бүлеге укытучылары, вокалистлар, театр бүлеге укучылары, мәктәп оркестры һәм Тукай бизәкләре бию ансамбле чыгышларын өлкәннәр бик яратып карады. Бүген без балалар концертына килдек. Алар өлкәннәргә карата шундый матур чара әзерләгәннәр. Балалар сөенеп катнашалар. Без сөенеп килдек. Көн шундый матур. Шушындый чаралар күбрәк оештырылсын иде. Безнең бергәлегебез югалмасын иде. Бәйрәмдә өлкәннәрне кайнар чәй, коймак белән чәй ишертү дә оештырылган иде. Чарада Мәскәү өлкәсендәге Черноголовка шәһәре укучылары да катнашты. Музыка мәктәбе укучылары һәм укытучылары шундый матур, йөрәккә ятышлы җырлар белән куандыралар. Тәмле коймаклар белән, кайнар чәйләр белән сыйлар. Безнең күңелдә ниндидер яктылык, өмет чаткылары уянды. Матур кояш астында шушы чара үтә. Менә матур гына концерт, шундый матур балалар куя һәм чәй өстәле. Бик зур рәхмәт кемнәр оештырган мондый чараны. Бик зур рәхмәт күзәлгән матурлыклар өчен. Без инде бәйрәмебезне дәвам итәбез. Яшәргә ясый. Өлкәннәрне хөрмәтләү матур традиция. Мондый чаралар өлкәннәргә хезмәттәшләре һәм якыннары белән күрешү, аралашу мөмкинлеге дә бирә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.